Акылбату тапшыру янәдән үзенең белемгә омтылган дусларын сәламли. Бүгенге катнашчыларыбыз ни дәрәҗәдә белемле икән? Әйдәгез, бергәләп тикшерик. Бүген безнең белән Арслан һәм Салих. Сәлам дусларым. Сәлам. Минем исемем Арслан. Мин 11-нче лицейдан 6-нчы сыйныфында укыйм. Мин бер ел йөзү белән шигырьләнеп, 2-нче разряд алдым. Хәзер мин көрәш белән шигырьләнәм. Киләчәктә мин космонавт булырга телим. Минем исемем Салих. Мин 11 лицейда укыйм һәм уйныйм волейбол. Шулай итеп без катнашчылар белән таныштык. Тапшыруны башлыйбыз. Беренче тур. Уен 4 турдан торачак. Иң элек беренче турның кагыйдәләре белән таныштырам. Сорау яңгырагач, катнашучы балны үзе куя. Аннары җавап вариантлары тәкъдим ителә. Чиратлап алар сорауларга җавап бирәләр. Җавап дөрес булган очракта бал катнашучы исәбенә була. Дөрес булмаса, бал алына. Беренче турда 3 сорау. Максималь бал 30. Мин сезне бүген саннар патшалыгына чакырам. Сорауларның барысы да саннар белән бәйле булыр. Сез әзерме, дуслар? Әйе. Ишетмим, сез әзерме? Әзер. Бик яхшы, алайса киттек. Беренче турның беренче соравы. Сөембикә манарасы ничә катлы? Сорауга беренче булып Салих җавап бирер һәм балны да ул беренче куяр. Ничә бал куясың, Салих? 5. 5. Нишләп 10 түгел? Шикләнәсеңме? Әйдәгез 10. Әйдәгез 10 ди Салих. Яхшы. Хәзер Арсланның чираты. Мин дә 10. Арслан да 10 бал куян дип яхшы. Әйдәгез җавап вариантларын карыйк. 6, 7, 5, 8, 10. Сөембикә манарасы ничә катлы икән? Беренче булып Салих җавап бирә. 7. 7 дип уйлый Салих. Яхшы, аның җавабын кабул иттек. 7. Арслан, мин сорап өлгергәнче үк 7 диде. Шулаймы, Арслан? Арслан 7 вариантын сайлады. Шулай итеп, катнашчыларның җавапларын кабул иттек. Беренче җавап, икенче вариант астында яшерелгән иде. Чыннан да 7. Сезнең Сөембикә манарасын күргәнегез бармы соң? Әйе. Ул 7 катлы, кызыл кирпечтән төзелгән. Биеклеге 58 метр. Сөембикә манарасы авыш манараларга карый. Ул төньяк көнчыгышка таба 2 метрга якын авышкан. Күп еллар дәвамында манара Казанның символы булып тора. Аның янына меңләгән туристлар килә. Манараның диварларына тотынып теләк теләсәң, ул һичшиксез чынга ошаймыш. Без дәвам итәбез. Икенче сорауны яңгыратам. Беренче театр комедиясенең авторы. Бу ел инде беренче булып Арслан җавап бирер. Ничә бал куясың, Арслан? 10. 10 бал куя Арслан. Яхшы. Аның көндәше Салих ничә бал куя? Коям 10. 10 куям ди Салих. Һәм әйдәгез мин аларга җавап вариантларын күрсәтим. Туфан Миңнуллин, Кәрим Тинчурин, Галиәскәр Камал, Мирхәйдәр Фәйзи һәм Нәфи Сәнбәт. Әйдәләр Арслан, җавап биреп кара. Галиәскәр Камал. Галиәскәр Камал дип уйлый Арслан. Аның җавабын кабул иттем. Чират Салихта ул ничә уйлый икән? Галиәскәр Камал. Салих, Арслан белән килешәм ди, шулаймы? Әйе. Яхшы. Әйдәгез алайса бергәләп дөрес җавапны белик. Әлеге сорауга дөрес җавап 3нче вариант артына яшерелгән. Әфәрин дуслар, беренче театрның авторы Галиәскәр Камал. Ул аны 1908 елда язган. 21 февраль нинди көн? Чират, Салих, синдә иде. Ничә бал куясың? 10. 10 бал куян ди Салих. Аның көндәше Арслан ничә бал куя? 15. 15. Максималь бал 10 кызганычка. 10. 10 гына кала. Яхшы. Балларны куйдык, әйдәгез җавапларны күрик. Җавап вариантлары булайрак яңгырый. Нәүрүз бәйрәме, театр көне, Конституция көне,
туган тел көне һәм ватанны саклаучылар көне. Салих, сүзне сиңа бирәбез. Туган тел көне. Туган тел көне дип уйлый Салих. Яхшы, аның җавабын кабул иттек. Туган тел көне. Син Салих белән килешәсең, шулаймы? Әйе. Яхшы, җавапларны кабул иттек. Дөрес җавап туган тел көне. 4нче вариантны сайларга кирәк иде. Дөнья күләм туган тел көнен 21 февральдә билгеләп үтәләр. ЮНЕСКО тарафыннан игълан ителгән әлеге халыкара бәйрәм дөньядагы телләрне саклау, аларны киләчәк буынга исән-имин җиткерү максатыннан оештырыла. Шулай итеп, беренче турны төгәлләдек. Әлегә исәп 30-га 30. Дәвам итәбез, алда икенче тур. Бу турда сезгә сон төркемчәләрен исегезгә төшерергә туры килер. Игътибар итегез. Беренче баганада соннар, икенче баганада аларның төркемчәләре күрсәтелгән. Сезгә шуларны туры китерергә, ягъни һәр сонның кайсы төркемчәгә каравын дөрес билгеләргә кирәк. Арыслан, син әзерме? Әйе. Тыңлыйм сине. 10 микдар саны. Дар саны. Алга таба. 5-нче чама саны. 2-шер бүләм саны. 6-лап тәртип саны. 3-шәү җыю саны. Яхшы, Арысланның җавапларын кабул иттек. Хәзер чираттагы катнашучы Салихка күчәбез. Ул ничек итеп җавап бирер икән? 10 микдар саны. Aşağı җыю саны. 5-нче чама саны. 2-шер тәртип саны. 6-лап бүләм саны. Салих та безнең җавап бирде, җавапларны кабул иттек. Хәзер әйдәгез дөрес җавапны белик. 10 микдар саны, 5-нче тәртип саны, 2-шер бүлем саны, 6-лап чама саны һәм 3-шәү җыю саны. Безнең әлеге турда Салих 2 балл, Арыслан 3 балл топлады. Шулай итеп без икенче турны төгәлләдек. Biz 3-нче турга аяк басабыз. 3-нче турда да 3 сорау булачак. Җавап вариантлары арасында берсе артык. Шуңа күрә әлеге тур артык җавап дип аталады. Һәм катнашучыларга шул артык вариантны сайларга кирәк булачак. Җавапны бәйләү хокукы шулай ук катнашучыларның үзендә. Башлыйбыз 3-нче турның 1-нче соравы. Ясалышы буенча сон төркемнәре. Салих, сорауны ничә балл белән бәялисең? 10 балл куям ди Салих. Яхшы, аның көндәше Арыслан. Мин дә 10. Арыслан да 10 балл белән бәяли бу сорауны. Игътибар итеп, җавапларны карыйк. Тамыр, кушма, тезмә, ясалма, парлы. Салих, тыңлыйбыз сине. Ясалма. Ясалма юктыр дип уйлыйсың, шулаймы? Әйе. Яхшы, җавабыңны кабул иттем. Чират Арысланда. Ясалма. Ясалма дип уйлый безнең Арысланда. Яхшы, җавапларны кабул иттек. Соннар ясалышы ягыннан 4 төркемгә бүленә. Тамыр, кушма, тезмә, парлы соннар. Димәк, артык җавап әлбәттә ясалма. Дәвам итәбез. Икенче сорау. Микдар соннары. Арыслан, әлеге сорауга ничә балл куясың? 7. 7 балл куям ди Арыслан, яхшы. Аның көндәше Салих ничә балл куя? 7 куям. Салих та 7 балл куя. Яхшы, әйдәгез әле җавап вариантларын карыйк. 6, 6-дан 1, 85, 15, 20, 600. Арыслан, тыңлыйбыз сине. 15-20. 15-20 артык дип уйлый Арыслан. Яхшы, аның җавабын кабул иттек. Чират Салихта ул ничек уйлый икән? 15-20. Син Арыслан белән килешәсең, шулаймы? Әйе. Яхшы, җавапларны кабул иттек. Дөрес җавап 15-20 әлбәттә. Микдар саны булмагач, ул нинди төркемчәгә карыйсың алайса? Үзем әйтәм, бу чама саны дусларым. Чама саны әйткәнемчә әйберләрнең якынча исәбен белдерә.
Hem üçüncü turunun so'nggi so'rovina da kelib yetdik. E'tibor bilan tinglaymiz. Son so'z tirkimining so'rovlari. Haligi so'rovni necha ball bilan deyilsin Solih? 10 ball qo'yam desalik. Yaxshi, uning kundashi Arslan 9. 9. Yaxshi, Arslan 9 ball qo'yam. Aydagiz men hozir qatnashchilarga javob variantlarini ko'rsataman. Ko'pmi? Qaysi? Necha? Neqadar? Nechanchi? Yali, Solih, qaysi variantni so'raysan? Qaysi? Yaxshi, uning javobini qabul etdim. Uning kundashi Arslan necha bo'laydi? Qaysi? Qaysi deb o'ylaysiz? Shulay Arslanda. Javoblarni qabul etdik. Son mustaqil so'z tirkimi. Ko'pmi? Necha? Neqadar? Nechanchi? Nechashar? Nechalab? Necha so'rovlarga javob beradi. Demak, ortiq javob qaysi? Shu o'rinda bizga 5-turimizni da tamomlarga vaqt. Natijalar bo'layroq. Bizning haligi turda Solih 27 ball, Arslan 26 ball to'pladi. Bunun o'yin natijasi haliga 59 ga 59. Ham anlaşılgancha bizni oldi 4-chi hal etgich tur ketadi. Hozir men sizga bir ortli 10 so'rov berishakman. Shularga tez orada javob qaytarishga kerak bo'ladi. Kelishdikmi? Iyi. Haligi turni Arslan sendan boshlaymiz. Hazırmısın do'stim? Hazır. Alaysa ketdik. Son so'zida 4 ovozmi? Yok. Durust. Necha nota bor? 7. Durust. Futbol komandasida necha o'yinchi? 11. Durust. Kil suvining, ya'ni Zolushkaning necha opasi bo'lgan? 2. Durust. Kishining og'zida necha tish? 32. Durust 32. Minglarcha shomon sonimi? İyi. Durust. 30 avgust nindi bayram? Respublika kuni. Durust. Maqolni davom et. Botir bir o'lar. Bir Bilmem. qo'rqoq ming o'lar. Topishmoqning javobini top. Bir onadan 5 bola. Ko'p ham barmoq var. Durust. 12 tizma sonimi? İyi. Yok. Yo'q deb javob bera Arslan. Ham u 10 so'rovning 9'una kirib javob qaytardi. Devam etamiz. Shirat, Solih, senda. Hazırmısın do'stim? İyi. Alaysa ketdik. Son so'z tirkimi predmetni bildiradi. Yok. Durust. Salovat ko'pirida necha tiz bor? 7. Durust. Skripkada necha qil? 6. 4. Bo'ri necha kaja batin oshagan? 6. Durust. Böceklarning necha oyog'i bo'ladi? 6. Durust. 20-chi tartib sonimi? İyi. Durust. 9-may nindi bayram? Bilmem. Jingu bayrami. Maqolni davom et. Bir rahmat. Yok. Ming baladan qutqara. Topishmoqning javobini top. O'tira bir sho'lmak, üstüne kiygan 100 ko'lmak. Kabistan. Durust. 100 yil bu 2 asrmi? Yok. Durust. Hem alligatorda Solih 7 ball to'pladi. Aferin do'stlarim, biz sizning bilan 4-chi turni tamomladik. Ham umumiy o'yin natijasini yangratam. Solih 66 ball, Arslan 68 ball to'pladi. Bugungi so'rovlar birda yengillardan bo'lmadi, lekin bizning qatnashchilarimiz sinatmadi. Aferin sizga. Do'stlar, sizning de bilimlaringizni sinab qaraysiz keladimi? Aql batıl topshiruvi har sharshanba sizni salamlarga bek shot. Shoyan TVda uchrashguncha qadar. Sog' bo'linglar. Sağ olun.